Тарихи вазгиятка бәйледір енді ол. Бәйсізлігі бізге бәйледір ол. Керісінше әйткенде бәйлілігі бізге, бәйсізлік жетмеуге бәйледір ол. Өз ерің өзіңде болғанда сені уятып тұрасы болмай, өзің уянасың. Өз керегіңні өзің көресің. Өз мәшақатыңны өзің ішлейсің. Бұлай аяқ қолларың бәйленген шақта я паралич, я ұйқы, я бейтарафлық, я сөну. Шулай ғана бұл. Шуннан шыққандыр енді ол сөз. Башқа республикалар Башқа республиканың вакилләре Татарстанға үзләренең өметләрен баглаулар турында ешкана әйтеп киләләр. Башка халыклар алар белән очрашканда, матбугатта чыгышларында. Димәк, әле өмет Татарстанга башка халыклар тарафыннан саклана. Әмма шуннан да шулай Татарстан үзенең тоткан урыны белән, тарихи инициативалары белән, менә 90нчы еллар, аннан соңгы еллары белән әле башка халыкларга үзгә үрнәк булырлык роль саклый ала бераз. Үзебез өчен дә әле без күп югалтмадык. Күп нәрсә мөмкинчелегебезне югалтмадык. 90нчы елларда уянып киткән безнең рухыбыз, милли хәтеребез, сәяси аңыбыз, уйлануыбыз, борчылуыбыз, киләчәгебез турында һәм үткәнебез һәм киләчәгебез турында өметебез Алар әле сөнеп җитмәде. Сөндерергә тырышучылар булса да сөнеп җитмәде. Һәм аны сөндереп бетерә алмаслар, сөндерергә тырышучылар. Уяныр айлар йоклый алу саклый. Шырпылар юк чагында, безнең әле сомин сугыш балалары хәтерлим, өйдә шырпы юк чагында утны иртәнгә кабыздырырга әзерләп куялар кич белән. Миштәге я учактагы казан кыры астындагы көлне, көл астына кайнар күмерләрне көл белән каплап куялар. Иртәнгә кадәр сүрелми ул. Менә безнең дә хәтеребез, безнең дә менә шул исәнлегебез, борчылуыбыз, шул көл астында калган күмер кебек әле кирәп ята. Җил чыра башлагач, аны я өреп куя, шуннан яңадан шуннан учак янып китә. Халыкның өметләре акланмады. Гомумән бар гамәле халыкның, һәр кешенең гамәле Алла Тәгалә белән бәйләнгән булса, гомумән алганда, конкрет үзгәрешләр яхшыгамы, ямангамы, алар кешегә бәйләнгән. Сез ул юнәлешкә бармакчы булсагыз да әйтим әле. Элекке булган депутат буларак. Яхшыгамы, ямангамы нинди үзгәрешләр булса да, анда барсына да, бар халыкка да бәйләнгән. Мин халыкны да гафу итәргә җыенмыйм. Эндәшми утырган, тыныч кына риза булган халыкны да кичерергә җыенмыйм. Барыбыз, халкыбыз ничек, дәүләтебез дә шулай. Менә бит бер генә мисал китерим шулай. Россиядә күпме законнар, күпме нормалар кабул итте, дискриминацион нормалар. Безнең мәктәпләребезне, телебезне юкка чыгаруга юнәлтелгән законнар. Аны кемнәр үткәрә? Думада бер генә партия. Шуны үткәрә торган партиядан бүтән депутатларыбыз һәр чакырылыш саен безнең 15-16 депутат. Шуннан барсы да. Менә 2004 елдан башлап, нишин 2004-тән дир, чөнки мин 2003-тә мин киттем аннан. Менә миннән соңгы чакырылышларда әйтим, Татарстаннан сайланган депутатлар бердәм булып тавыш биреп утыралар, менә Татарстанга һәм башка төрле рус түгел милләтләргә каршы юнәлтелгән законнарны кабул иткәндә. Милли мәктәпләрне бетерергә юнәлтелгән закон 209-нчы закон. Теге дәүләтнең мәгариф стандартын үзгәртеп, милли компанияны алып ташлау турында закон. Ул бит инде үлем хокукы булды. Мәктәп системасына, милли мәктәп системасына ул үлем хокукы булды. Шуны бит ул теге күпчелек партия гына түгел Думадагы. Татарстанның сайланган депутатлары 100% хоплап тавыш бирделәр, бер генә сүз дә каршы чыгармыйча. Ә менә елдан ел, чакырылыштан чакырылыш сайланган сайын шул ук партия депутатларына, шул ук депутатларны татар авылларына, татар районына 95-98% белән сайлыйбыз. Моңа кем гаепле? Халык әйтә инде, менә безгә куштылар. Син кушканны эшләсәң, син бөтен кушканны эшләсәң, сиңа әйтсәләр үзенең менә теге нәрсәңне аша дип. Әбрәкәйдәге. Ашаргамы ни? Бүген ипи бирмибез, шуны аша дип. Киресеңне аша дип. Мин үземнең борчылуны, ризасызлыкны хакимияткә һәм депутатларга каршы гына юнәлтмәс идем. Үзебездән башлана, барыбыздан да.
Митинглар жиған болабыз. Өзіміздің құқықларын яқылап. 200-300 кіші келі. Әгер 200-300 мың түгіл, бірде болмаса 20-30 мың кіші жайылса, қалай болмас еді? 90-шы елларда бет біз, 90-шы елінің башында біз 50 мың жия едік митинг. Жемейдірек, әйтәдірек. Олдан білдірулер, бастыралар, газеталарда міне шулай деп. Әбет ол шақта бір сөз әйту жияды бұлайды. Ертегі ерек майданында митинг шоңа бағышланған. Радиоға барып дәшәбіз, бұл жетті, бітті. 20-30 қой вақыт елдемін ерек майданы шығырым толған шақлар бұлайды бет. Татарстан Қазаннан ғына түгіл, әлі қойлардан келелер автоколонналар білен. Біздің милли харакатының активистлары жайын табып, келешіп, транспортниклар білен келешіп, олар да риза болып, жіберелер еді. Халық жайлайды. Келе алмағаны, тұрдан-тұра телевидениедан біздің хатын қызлар ауылларда күтеден қайтқан сиырларын сауырға ұнытып телевизорға ябышып қарап тұралар еді. Бүтін нәрсе тұрдан-тұра бара еді біздің. Юғары Советтік сессиясы башланыр алдынан ертен, шығарымтылық қайлық майдан, депутатлар келе башлауға коридор ашалы. Халық, міне мен өзім депутат бет барам. Тарғына коридор ашалар, кімдір команда бері, біз шул коридор арқылы өтәбіз халық. Олар бізге айтып баралар, олым, міне мұға законға құл көтере көрме. Әгер тігін яқламасын шыққанда сені қиынебіз, әбейлер міне өзім тұтып қиынем сен әңгер тауышымызса. Әтбет тұрдан-тұра трансляция бар, әркім біліп тұра. Міне бізге шулай yol ашалар еді. Демек, біздің міне зор законлар, қабыл етілген законлар, ең бірінші, суверенитет турында декларация, референдум турында закон, конституция қабыл ету. Олар Дәулет Советі депутатлары тарафынан қабыл етілмәділер. Олар халық білен бірге қабыл етілділер. Çünkü олар біздің білен бірге отыралар еді. Біз залда отырабыз, олар өзлерінің кухняларында отыралар міне бұл экранға ябышып. Hem oğum bilen kile bir toqtasız üzülüp gidiyor. Ol şaqtadaki elektronlu poçtalar yok. Telegrammalar, telefonogrammalar, deputatlar adresine, Yukarı Sovet adresine, redaksiyalarga bir üzlüksüz ağıp tura halktan. Şunun için ol zakonlarını biz birge kabul ettik halk bilen. Hem şul dolqunun üstünde biz bulduk. Biz deputatlar, aktivistler kötermedik halkını. Halk bizni köterdi. Olay bulmasa biz ütkara almaydık. Ondan sonra deputatlar sostavında da 90 yılda saylangan deputatlar. Birden bir şakırılış Tatarstan parlamentinin. Yukarı Sovetimizin 12. şakırılış. 90 yılının yazında saylangan. Ol birden bir tarihta birinci hem soңғы mertebe en demokratik, en halkşan saylау oldu. Onda годы işçi de kirdi. Годы işçi de kirdi, generalni direktorlar da kirdi, partnomenklatura da kirdi, aktivistlar da kirdi. Татарстанға союздаш республика беру турындағы лозунгын көтеріп, яртыдан артық депутатлар сайланды. Ол шақта Yukarı Sovetқа сайланайды. 250 депутат, қазір ес. Міне шул 250-нің көпшілігі шул лозунг білен келді. Татарстанға союздаш республика болып. Сайлану кандидатын көрсетуді нешік жеңіл еді. Міне еші алдында халық жиылады, сені көрсеті кандидатлыққа итіркелесің. Имза жиып тұры жоқ. Протоколыңның айтып бересің. Мен ракетный училищеде үлкен оқытушы, преподаватель, полковник. Өзім оқытқан курсанлар, өзімнің коллега офицерлар училищенің клубына жиылдылар да, 350 кіші жиылды барлығы. Мені көрсеттілер кандидатқа протокол кетті, мен тіркелдім. Бір тиынсыз, бір ақшасыз, бір расходсыз, міне неше кейді. Анда, міне шул жоғарылардан башқа, анда ғади кіші де сайланды. Менің одаш Жәмил Сафиуллин, кравельщик, Шаллыдан. Қазір міне бек наусып кетті, китаплар шығара бек матур етіп. Міне шындылар бар еді. Ауылдан ғади колхоздар ішлеушілер бар еді. Совет заманында шығаралар еді, ойырып сайлап алған, болсын ішінгіне. 90 жылда халық тарафынан, халық міне кімні көрсетті, шоны сайлат алды. Міне соңғы шақырылышта, міне кеткен, міне бұйыл сентябрьда кеткен шақырылышта. 100 депутат это 100% етік, не ебет. Шулар арасында милләт қойғысын
Милләт мәнфәгатен кайгырту. Бер депутат кына калды бит. Разил Вәлиев. Ничек күтәрәсең? 100% депутат арасында татарны яклап, татар мәнфәгатен яклау буенча бер депутат ул бит нәрсә тәшкил итә? 1%. 1% тавышың белән син нәрсә үткәр аласың? Трибунага чыгып, микрофонны шәйнәп йотсаң да ачуыңнан, башыңны бәреп янсаң, барсаң трибунага син, аны еласаң да, сине жәлләп 5-6 кеше кушында 6-7% җыя алырсың бәлки. Теләмәсәләр. Депутат үзенең максатына әзме күпме бер файдалы эш эшләсен өчен аңа 51% тавыш җыярга кирәк. Үзеннән башка тагын 1%. Менә безнең теге югары советта 90 елда чакырылган, без 50% безнең инде гарантия иде. Менә хәзер яңаны сайладык. Анда 1% та юк әле. Кызганычка каршы халык менә 90 елларда күтәрелде дибез. Әмма анда да нәрсә әйтер идем? Сайрак булган ул күтәрелеш оң ягыннан. Менә без декларация кабул иттек, конституция кабул иттек, калган алар эшләсен дип халык сүрелеп тә китте. Аннан соң халыкның сүрелүе тагын нәрсәдән дә башланды. Гласность дигән нәрсә, хәбәрдарлык нәрсә, сүз иреге. 90 елларда менә картлардан сорагыз, иртән газета киосклары ачылганда, әбиләр чиратка басалар, узын чират газеталарны алырга, яңа газеталарны кычаклап кайтып китәләр, алар иштигән газета идиләр русча. Пенсионерга да ул расход түгел иде. Кич буе менә безне карап утыралар идиләр. Иртән газеталар чыгып алалар. Ул чакта бөтен хакимиятебезнең эше, халыкның эше, халыкның аерылмый иде берсеннән берсе. Халык кызыксынып тора иде, хакимият яшерә алмый иде. Яшертен, шапыртын эшләр була алмый иде. Бу безнеке үзебез беләбез, аңлатып тормагыз. Сам знаю, без вашего совета дип әйтүче юк иде. Аңа алай дип берәрсә әйтсә, депутатлар аның авызын каплыйлар иде икенче көннән үк. Ни аның дәрәҗә булуына карамастан. Әйтәләр иде. Абзый, бәлки сине дә эшеңнән китәргә ярдәм итәрбез дип әйтә идек. Халыкны информациядан аерсаң, хәбәрдарлыктан, баштан ачуы килә. Ник алай әйтәсез дип, ул үпкәли, кычкыра, тавышлана, ризасызлык килеп чыга. Аннан соң шуңа күнегә. Аннан соң аңа кирәк түгел. Аннан соң кирәк аңарга менә теге көн саен беренче, икенче каналда утыра бит, гайбәт кем-кемгә өйләнгән, кем-кемнең баласы, уйнаштан туган, уйнаштан тумаганмы. Менә шул халыкка хәзер иң кызык булып китә. Димәк, халыкны бик тиз үзгәртеп була. Информацияны кысып халыкны үзгәртеп була. Менә без шуның белән дә халыкны үзгәрттек. Әмма халык менә шуны күрәсен тиз генә сизеп өлгермәде. Безне бит менә шулай итәләр. Безне бит менә шушы үзебезнең ирегебезне кысалар. Аңа халык игътибар итмичә калды. Шуның өчен бүген ул үзе инде аңлап сайламый. Күбесен. Аңлап сайлый, икенче нәрсәне аңлап. Депутатның файдасын нәрсәдән күрә халык күпчелек бүген? Менә ул безгә вәгъдә итте. Күперне төзеп ремонтлап бирергә. Ул бүген икенче безгә вәгъдә итте. Минем тишек түбән ямап куярга. Һәм ул депутатның акчасы да күп. Әфәндәс кебек менә ул нәрсә аның теленнән башка нәрсә ул, аның акчасы юк, аны барыбер эшли алмый. Менә шундыйларны сайлыйлар. Яхшы депутат булу өчен хәзер менә шул әйбәт вәгъдә бирә, үтәргә. Халыкның менә депутатның ничектер аның ялчысы итеп кенә файдалану, үз йомышын гына үтәү өчен. Халык уйламый, син республика өчен нәрсә эшләргә җыенасың, халкың өчен нәрсә эшләргә җыенасың. Ничек Татарстанның тишек түбәсен ямарга син уйлыйсың? Ничек аның нигезен өчен берүчеләрне яңадан ул нигезен ныгытырга уйлыйсың? Менә шул сорауны куймый. Һәм шуны куйса да, аңа җавап биргән кешегә тавыш бирми. Ул хәерче, акыллы булса да, аңардан нәрсә чыга? Ут кабынса сөндерергә, яндырат, утыртсалар сөндерергә, җимерсәләр сакларга, җимереп өлгерсәләр төзәтергә, йоклый башласа типкәләп уятырга. Кабер казый башласалар, казучыларның үзләрен төшереп каплап куярга. Җавапсыз калдырырга тиеш түгелләр бер мәсьәләне дә. Кешеннән килгән кадәр көрәшергә. Һәм шуны да кисәтеп әйтәм. Мин һәр вакыт шуны да әйттем. Көрәш юлы җинаят юлы белән бергә булырга тиеш түгел. Һәр заманның үзенең законнары бар.
иреге де бар, ирексезе де бар. Әмма законны бұзып күрешу, законсыз күрешу, ішли тұрған законларға турыдан туры бәріп, жәнәят білән күрешу, ол жеңілуге бір адам. Не қадар қыса тұрған законлар болса да, ол законларға қарсы күрешілінің шарасы бар. Шарасын тауып бала. Мына шо болған мүмкіншіліктен жәнәят қылмышы. Законларны бұруға, жеміруге деген нешікті бетеменде яуызлық арқылы түгіл, жәнәятлық арқылы түгіл, в рамках закона деп айтар едім. 2002 жылда әлі мен депутат шақта бір закон қабыл етілді. Ол да болса татар халқын өзінің туған тіліне хужа болудан махрум ету. Татар халқы өзінің өз тіліне хужа болудан махрум етілді махсус закон білен. Нинде закон дейірсіз, андыр ешіткеніміз жоқ дейірсіз. Аның есеме екінші түрлі. Аның мағынасы татар халқына өзінің әлиф басына хәріфлер сайлауыны тыйу. Біздің Татарстан қабыл еткен еді латин әлиф басына кері қойты тұрында, Сталин бітірген. Латин әлиф басына қойты тұрында еді закон. Міне шул законға қаршы закон қабыл етілді. Анда закон латинны тыйу деген сөзде жоқ. Анда бұлағына деп айтылған. Россия халықларының, республика халықлары республикаларына исім берген халықларының язмалары рус графикасына бұлырға тиіш деген. Латинны тыйу тұрында сөз жоқ, русқана бұлырға тиіш деген. Демек біздің халқымызны өзінің язма тіліне хужа болу құқығынан махрум етілді. Закон. Мен де харакатшыладым. Мен өз проектімні кірттім. Біргіне жемле білен тұра тұрған. Өтмей тұрған екенін біліп. Россияда әр халық өзі тілегенше алфавитін өзіне бұлдыралы. Бір жемлелі закон проекті кіртті. Шоңа қаршы. Әлі текшірілер алдынан. Регламент бойынша шондай тәртіп бар. Бір мәселе бойынша екі түрлі закон кіртсе, бірсі түп закон, бірсі аңарға альтернатив болса, олар бір күнне қарала, бір сағатта, бір жолы күн тәртібіне кіртілі. Оларға бір уақыт берілі. Докладчик 15-20 минут, сұрауларға жауаплар, не өйрәнешін тағын бір сағат мәселен, әр бірсіне. Әм соңғы сөз, заключительный слово на докладчика. Мен шоның білен 45 минут уақыт алдым. Әмін оны кіртмәген болса, мен 3 минут дискуссияны әлі ашалар, әлі ашып тұрмайлар, үндәшмейді қалайдым. Так? Шоның білен мен өзімнің тұлысынша, өзімнің нәрсе екенін бүтінесін аңлатып, бүтін сұрауларға жауап беріп, андан соң теге законы кіртушілерге мүрәжағат етіп, алығыз бұл законны, бұл законсыз, бұл произвол, бұл нәрсе тегімін әйбеткін айтып, алығыз, мен де алам өзімнікін. Үрнәк бердім, өзімнікін алдым, алар ерір деп. Мұнсын да менің ең пустяковый наивность. Ғымыр бойы өкінешекмен менің арғақырына қадар. Мен ұшандымалар мені шонан олырлар деп. Бик ұшандырған сыман сөйлеге 45 минут мен уақыт алдым, артық әлі кем дегенде 45 минут. Ол болды. Аннан соң ол закон әлі келіп кіргеште, латинны бітіруге юнәлтірген законда барлығы 34 сөз. Татарның яңа алфавитінде да 34 сөз. 34 харф. Нәқ мұна бетінде мистика тұры келі. Біздің яңа алифбада латиниса 34 харф болса, оны бітіру тұрында законда 34 сөз. Мен өзім сынап мақсат қорадым кіргеште. Ол 2001 жылының башында кіртілді. Ол законлар, ондай қысқа законлар 10-15 минутта қабыл етілі, іші оқылышта. Нәрсе ол? Проходной закон. Әммен бет мен аны бет создыра алдым ел ярымға. Ел ярым бәхәс кетті. Ол тұрда мәғлумет Россияға таралды. Мен пресс-конференциялар өткердім Европа журналистлары білен. Анда Украина журналистлары да бар. Олар өткердім. Екі пресс-конференция Думада өткердім. Аннан соң мұңа қаршы болды. Мұнда шондай болғаш аңарға біздің Татарстан депутатлары Разил Валиев, Туфан Миңнуллин, депутат түгілер Рафаил Хакимов, Галимовіздің Дамир Исхақов. Міне олар білен бірге Татарстанда қанағат сөйлер құптарып. Аннан соң міне шу шик тудырып, Татарстан жәмәғатшілігі көтеріліп шығар деген, ол шақта әлі біздің әлі сынауына барадыр, біздің жеңілгені қысып бұлатырған әлі білмейлер. Шуннан шикләніп, ел ярымға созылды бит, шуна қабыл еттіру.
Бит нәтиже бер депутат ше. Бер депутат монда, ике депутат безнең Госсоветта Разил белән Туфан. Ике галим Рафаил Хаким белән Дамир Исхаков. Менә шулай. Ничә кеше булабыз? 5 кеше. Тагын бер мисалны китерәм сезнең менә сорауга, нәрсә эшләп була җавап итеп. Бер елны менә елын инде мин аны ачып тормам, гафу итегез, мин депутат чакта 2002 ел түгел микән. Думага бер закон проекты кирде. Урыс халкы турында. Закон о русском народе. Булсын урыс турында да закон булсын, мин каршы түгел. Әмма анда эчтәлегендә бит бер халыкның гына мәнфәгатен яклау турында идея куелган. Бер халык өстенлек итә. Андый закон бит күп милләтле дәүләттә булырга тиеш түгел, була да алмый. Конституциягә турыдан туры каршы килә. Ничек аны блокировать итәргә? Мен аны блокировать итеп булды. Мин итеп тулысынча инде күңелем төшкән инде, полное отчаяние дип әйтәбез инде. Йөрәгем янып шуңардан нишләргә? Моңа инде чара булмый. Ничек моңа каршы чыгасың? Исеме бит урыс халкы турында, мин каршы чыга алмыйм. Нигә урыс халкын яклыйсыз дип. Бер кайтканда, мин Казанга кайтканда Думадан мине кирип чыгалы дип. Кирип чыкмаса, чакырып, мен үзем инде аларга кирмичә калмый идем. Бер аларга кергәч, фәндәс булай итеп карыйгалы ди. Разил итә. Әйдә татар халкы турында закон хәзер әмәли без тиз генә. Сиңа бирүче берәбез, син аны кирт. Алар бик тиз Татар конгрессының активистлары белән, Дамир Исхаков башкалар белән бергә берничә сәгать эчендә яңа закон проектын әзерләп тә куйдылар. Озын закон аларның берничә сәгать ни өчен? Чөнки анда урыс халкы дигән сүзне татар халкы дигән сүзгә алыштырып, закон эчендәге менә урыс халкы дигән сүзләре бар җирдә татар халкын алыштырып, параллельный закон куйдылар. Аны просто сүзгә сүз генә. Мин аны керттем, ашыгып очтым Мәскәүгә, поездга да утырмыйча. Кертеп өлгердем проектны. Әле анда канцелярияга кирә албашта. Канцелярияга кергәч, икесен бер юлы карыйлар. Аннан соң президиум тикшерә, Думаның комитетлар тикшерә. Парламентский укышлар үткәрелә. Шуның өчен мин аны өлгердем. Менә алар аптырашта калды. Менә монда килеп чыктым, бик тупик политический аларда. Мөрәҗәгать иттем монда чуашларга, башкортларга. Кездә кертеге дип, һәр шул тәкъдимем булды дип чыгышымда әйттем үземнең. Андагы бер чыгышымда. Менә шундый закон кергән, обращаясь ко всем депутатам из национальных республик, ввести тоже такой же закон о своих народах. Менә шуннан килеп чыкты тупик. Нишләргә? Әгәр урыс турында законны кабул итеп башкаларын кире каксаң бит ул турыдан турында ачык була. Туктатырга мәҗбүр булдылар теге законны. Төшүп калды. Һәм аны гамәлдән чыгардылар. Мин депутатлыктан китеп 1 ел үткәч, 2004 елда миңа хат килде. Что отменили рассмотрение этого закона о татарском народе дип миндә ул хат ята. Менә әле бер депутат та менә шулай булдыралар. Тагын бер мисал китерәм, ансы миңа кагылмый. 2015 елның 2 яртысында Россия Думасында бер закон проекты кертелде. Концепция преподавания русского языка. Изучение России. Анда бер җөмлә куелган иде. Бүгенге Россиядә 4000-нән артык мәктәпләрдә укыту рус түгел телләрдә бара. Это создает прямая угроза национальной безопасности. Милли мәктәпләр Россиянең дошманы итеп күрсәтелгән сүз проектка кергән иде. Проект әзерләнгән Дума депутатларыннан, һәм безнең Россиянең мәгариф министры белән, һәм аны әзерләүче бригаданың җитәкчесе Нарышкин үзе, Дума председателе. Представляете, бу читтән кергән Жириновский законы түгел. Һәм икенче җөмлә бар иде. Менә шуннан чыгып, Россиядә бар мәктәпләрдә дә укыту рус телендә генә булырга тиеш дигән. 2016 елның январында яңа ел каникулының 2нче көнендә кабул ителергә тиеш иде. Менә шул проектны әле сентябрьдән башлап 2015 елның сентябрендә бөтен җирдә тикшерүгә җибәргәннәр. Умай җаваплар җыйганнар, бөтен оешмалар Россиядән, бөтен өлкәләр, губерналар яклап чыккан. Бу җөмләгә игътибар итмичә. Менә шул законны төшереп калдыру иде. Безнең бердән-бер депутатның булды. Бердән-бер депутатның эше булды. Ул Госсоветның көн тәртибенә шушы мәсьәләне куя алды. Һәм Татарстанның Дәүләт Советының протестын үткәрә алды. Бер депутат, әгәр
Шу закон үткән булса, прокурорларның йөрүе кирәк булмыйдыр 17нче елда мәктәпләрдә. Прокурорларның йөрүп менә безнең дәүләт телен бетерү ансаның законсыз булды. Турыдан-туры баш-башташлык. Произвол турыдан-туры. Ә ул закон кешене алып өлгергән була иде. Шушы нәрсә керсә. Аннан соң Разил башка республикага мөрәҗәгать итеп 3-4 республикадан шуннан оештыра алды. Якутлар, бурятлар, чувашлар, Осетия. Алар да менә шуны яклап чыкты. Шушы безнең Россия, Татарстанның инициативасын. Шуның белән менә бу ике сүз, ике җөмлә проекттан алып ташланды. Бер депутат эшләй ала. Халык гомумән кемне сүгә депутатлардан? Эшләүдә үзең күрсәткәнне, нигә син шуны әле эшләмәдең дип. Миңа да әйтәләр иде аны. Туфанга да әйтәләр иде аны, нигә син эшләмәдең дип. Теге бер сүз әйтмичә 5 ел утырган депутатларга, я хуплап кына булай тавыш көтеп утырган. Аларга сүз әйтүче юк. Әгәр безгә менә шушы вазгыятны үзгәртү өчен сайлауларда ким дигәндә 40-45% үзебезнең яклаучы депутатларны сайламасак, өмет юк.